Көз фасылының азаккы көннәренә якынлашабыз. Җир өстен ап-пак карлар матурлыкка күмгән мизгелдә 38 ел элек Кирюшкино авылында яшәп килүче Бикмятовлар гаиләсе, бабабыз Фуат, әбиебез Хашиянең беренче балалары булып, безнең газиз әниебез Лилия Фуат кызы Абдуллина якты дөньяга аваз сала. Дип башлаганнар җылы эчтәлекле котлау сәламнәрен татлы кызларыгыз Юлия һәм Алсукай. Үзеннән соң туган күп санлы эне-сеңлесенә ягымлы кардәш. Әти-әнисенең олы сөенече булып үсеп, ул Кирюшкино урта мәктәбен яхшы билгеләргә генә тәмамлый. Соңыннан бар яктан да актив булган кыз бала Иске Кулатка механика технология техникумында пешекче кондитер һөнәрен үзләштерә. 2003 елны Абдуллиннар гаиләсенә килен булып бара. Әткәебез белән матур гаиләдә олы мәхәббәт җимешләре булып без, ике кызлары, ике күгәрчене, Юлия һәм Алсукайны дөньяга тудыралар. Гомере буе әнкәй үз гаиләсенең җылы учагын саклаучы булып яшәде. 2012 елдан алып авыл мәдәният йортында китапханәче һәм авыл мәдәният йорты мөдире вазифаларын башкарды. Авылда һәм районда аның сәхнәдәге чыгышларын зур хөрмәт белән кабул итеп алдылар. Моңлы тавышы күпләрне җәлеп итеп сокландыра. Бүгенгесе көндә ике кызының, тормыш иптәше Илдарның һәм якыннарының зур хөрмәтендә яши. Без ике баласын да ул үзенең горурлыгы буларак күрә. Без әнкәебезнең авыр чагында таянычлары булырга тырышабыз. Инде өлкән кызы Юлиясы Сызрань шәһәренең медицина көллиятендә укып, читтә яшәсәм дә, аның алсуы янәшәсендә бүген. Аның күңелендә булган уйларын без әйтеп бетермичә аңлыйбыз. Читтә дә бары яхшы билгеләргә генә укып, әнкәйне сөендерергә тырышам. Алсукай аның уң кулы. Шуңадыр әниебез аңа ырчыгым дип яратып карый. Бар эшендә дә ярдәмчеләре булып торуыбызга үзебез дә сөенәбез. Кадерле әнкәебез, син бу якты дөньяда шактый авырлыклар аркылы үткән кеше. Без моны ачыктан-ачык аңлап, сиңа бары олы бәхет телибез. Син бит сөеклебез, хисләрнең иң чыннарын татырга лаеклы. Мәхәббәтнең иң көчлесен, кадер-хөрмәтнең дә иң зурысын таты. Без гомере буе сиңа рәхмәтле булып, һәр вакыт сөендереп кенә яшәргә тырышырбыз. Без сине бик яратабыз, сөеклебез. Алда да пар канатың белән сөеп, сөелеп, туганнарың, якыннарың янәшәсендә гомер кичер. Барыбызга өләшкән күңел назың синең гомерне дә еллар белән түгел, ә игелекле эшләр белән исәпләргә тулы мөмкинлек бирә. Сиңа зур уңышлар, шатлыклы очрашулар һәм көтелмәгән куанычлар, ныклы сәламәтлек һәм бәрәкәтле озын гомер, күтәренке рух һәм алдагы көннәреңдә шиксез бәхет телибез. Йортыбыз җылылык, яктылык һәм мәхәббәт белән тулып торсын. Киләчәктә дә тормыштан ям табып, шатланып, куанып яшә. Яшен тизлегедә үтә торган гомернең һәр көне матур, якты, нәтиҗәле булсын. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Әниемнең матур күзләрендә күпме моң һәм күпме сагыш бар. Күңелем сизә, хәтта гомерен дә кызганмыйча безгә багышлар. Безнең белән бергә кайгыра ул, безнең белән бергә шатлана. Әниебез безнең изге маяк кебек, күңелебез һәр чак аңа тартыла. Изге дугаң һәр чак саклый безне. Салкын җилдән, явыз дошманнан. Син булмасаң без соң нишләр идек? Исәнлек сорыйбыз сиңа Худайдан. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул. Худай шуннан мәхрүм итмәсен. Хөрмәтле Лилия Фуатовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
yüreklerde demeli. İncilli sözler, erkek sözleri, İnurlu gözler, erkek gözleri, İn yumuşak kullar, en iyisindeki, İn doğru yürek, en iyimdeki. Azizim deyip aytasım kelar, seni uylasam quyoshday kular, sen yilmayganda